أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Аллаһ Субхану Тәгалә Коръәни Кәримдә безгә мөрәҗәгать итеп, Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим, ла юкәллифуллаһу нәфсән илля вусгаһа ди. Ягъни Аллаһ Тәгалә үзенең колы, адәм баласы күтәрә алмаслык дәрәҗәдәге сынау, имтихан, авырлыклар йөкләми ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу дә бу мәсьәләдә безгә бер хәдисендә мөрәҗәгать итә. Шул кадәр бәхетле минем өммәтемнән булган Аллаһ Тәгаләнең коллары ди. Әгәр дә аларга бер ниндидер авырлык килде исә, алар сабырлык белән шул авырлыкны үткәреп җибәрәләр, Аллаһ Тәгаләдән бер рәхмәтен көтәләр ди. Әгәр дә инде бер шатлыклы вакыйга килде исә, әлхәмдүлилләһ дип әйтеп, Аллаһ Тәгаләгә шөкрана кылалар һәм ике очракта да уңышка ирешәләр ди. Чөнки Инналлаһа мәгәс сабирин. Сабырлар янында Аллаһ Тәгалә була. Шулай ук инде Инналлаһа мәгәс шакирин. Аллаһ Субхана Тәгалә үзенә шөкрана кылучылар янында була. Шөкрана кылырга тиешбез. Нинди генә авырлыклар булса да. Без күтәрә алмаслык булмас. Һәрбер кешенең үзенең мөмкинлегенә карап Аллаһ Субхана Тәгалә сынауларын бирә. Бүгенге көндә күрәбез ки, ул кадәр сынаулар Имтиханнар, шулкадәр эссе һава, шулкадәр авырулар таралган. Кайбер кешеләр эшсез калды. Кайбер кешеләрнең хәтта инде тормышны алып барыр дәрәҗәдәге булган малы да югалды. Ләкин мөэмин мөселман бу очракта Аллага шөкер дип әйтә. Әлхәмдүлилләһ, үтеп китәр. Бу миңа бер сынаудыр дип әйтә. Озакка бармас. Чөнки һәр нәрсә күллү мән галәйһә фән, бөтен нәрсә фани бу дөньяда. Бөтен нәрсәнең башлангычы бар һәм шуның юкка чыгуы бар. Нинди генә вакыйга булсын. Әгәр дә без шушы эсселеккә зарланабыз икән, белеп торырга кирәк, озакламый үтеп китә. Әгәр дә инде без ниндидер авыруларга зарланабыз икән, ликулли дә дәва, дип Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи әйтә, һәрбер авыруның дәвасы бар. Ягъни ул да үтеп китә, дәваланырбыз. Ва кулл шәйин каддәрнәһу тәкъдирен ди Аллаһ субханаһу ва тәгалә әйтә, һәрбер нәрсәне без тәкъдир белән кылдык. Үзенең ахыр ноктасы булачак. Ничек без билгеләдек, шулай булачак ди. Ләкин безгә бер Аллаһ субханаһу ва тәгалә мөмкинлек биргән, мөмкинлекне белдерттергән. Ясәлүһу ма фис самавати вал ард. Куллю яумин хуа фи шәън ди. Аллаһ субханаһу ва тәгаләгә көн саен, көн саен бер туктаусыз, мизгел минут саен Аллаһ Тәгаләгә җирдә һәм күкләрдәге булган барлык коллары Аллаһ субханаһу ва тәгаләгә дога кылып торалар. Анардан сорап, истәп торалар. Аллаһ субханаһу ва тәгалә шул кылган догаларына һәрдаим җавап биреп тора. Әгәр дә инде кирәк дип тапса, авырлыкларны бер читкә куя. Кирәк дип тапса, күтәрә ала минем кулым дип сынауны дәвам итә. Ләкин безнең өстебездә нәрсә? Һәрвакыт сорау. Ва ясәлүһу ман фис самавати вал ард. Кулла яумин хуа фи шәън. Бер туктаусыз Аллаһ Тәгаләгә аның коллары, күктә һәм җирдә булган коллары мөрәҗәгать итеп, сорап, истәп, дога кылып торалар. Аллаһ Тәгалә бер туктаусыз шул догаларына, сораган теләкләренә җавап биреп, Аллаһ Субхана Тәгалә шушыларны үтәргә тырыша. Көн саен, мизгел саен, минут саен, бер туктаусыз. Аллаһ Субхана Тәгаләгә дога кылыр өчен, сорар өчен, үтенер өчен, иң беренче, әлбәттә, харамнардан качырга кирәк. Хәләлләргә омтылырга кирәк. Иншалла, үтеп китәр. Иншалла. Ла юкәллифуллаһу нәфсән илля вусгаһа. Минем колым күтәрә алмаслык дәрәҗәдә йөк йөкләмим, сынавын бирмим, авырлыгын бирмим, ди. Аллаһ Субхана Тәгалә бер вакытта да вәгъдәсен бозмый. Иннәкә ла тухлифул миад дибез. Я Раббым, син бер вакытта да вәгъдәңне бозмыйсың, биргән вәгъдәңдә торасың. Һәм безнең шушы бүгенге көндәге хәлләребезне күрәсең, я Раббым. Аллаһумма, ярдәмеңнән ташлама, җиңеллек бир. Бу дөньяда да барлык нигъмәт-хәсәнәтләреңне бир, киләсе дөньяда да барлык нигъмәт-хәсәнәтләреңне бир дип, Аллаһы Тәгаләгә туктаусыз ялварып торабыз. Иншаллаһ, Субхана ва Тәгалә безгә ярдәмен бирмичә калмас. Бу дөньяда да, ахирәттә дә бәхетле булырбыз. Әссәламү алейкум вә рахматуллаһи вә бәрәкәтүһү.